Хайырлы сәғәттә Сәләм каналында Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Сәдретдинова. Бөек Ватан һугышында еңүгә 76 ел тулу айканлы Ишимбай районында тантаналы саралар узды. 9 май Геройдар аллеяһынан һәм Еңү паркында һәйкәлдәргә Бөек Ватан һугышында катнашучылар истәлегенә сәскә һалудан башланып китте. Артабан тантаналы сара Бөек Ватан һугышы ветерандары яшәгән йорттар алдында дәвам итте. Ел һайын икенче еңү көнен күрә алмам инде дип ярар. Шуныһын әлдә моныһын күрдем әле дип риза булам. Тагы икенчеһе килеп җитә. Бәлки аркаһында һеҙҙең ошолай яҡты йөҙләрегеҙ, татлы һүҙләрегеҙ, ошо ҡәҙер, шул тиклем ҡәҙерле бит һеҙҙең һүҙләр минең өсөн. Шуның өсөн артабан йәшләр матурһығыҙ, тырышаһығыҙ, матур һүҙләрегеҙ донъяның именлеге байлығын алып бара. Мин бына аңлап утырам, ҡарт булһам да. Шулай һәр ваҡыт берҙәм булығыҙ, тату булығыҙ, ил өсөн тырышығыҙ. Еңү көнөндә ҡалабыҙҙың Ленин майҙаны гөрләп торҙо. Ишимбайҙарҙың яратҡан урындарының береһенә иртә менән олоһоноң да, кесеһенең дә ашығыуы бында мөһим сараның уҙыуына ишара ине. Ысынлап та майҙан күркәм биҙәлгән, халыҡтың күплеге хайран итә. Ғаиләләр менән дә күпләп килгәндәр. Дәртле көй-моң кәйефтәрҙе күтәрҙе. Еңү бәйрәме безнең барыбызга да шатлык. Шулай шундый матур дөньяда яшәйбез, тыныч һавада, яҡты, ҡояшлы көндә. Ҡайным, иремнең атаһы 19 йәшендә сығып киткән һуғышҡа ҡайтты, һуғышты юлларын үтеп. Әтиемнең абзыһы тоже шулай. Без был байрамды шул хәтем яратабыҙ. Без гел киләбеҙ мында. Байрам итергә. Байрам кисендә еңеү көнөнә төрлө төҫтәге салют уттары атылды. Һуғыш тамамланыуға 76 йыл үтһә лә, йылдар уҙған һайын ул еңеү хәтерҙә нығына ғына бара. 9 май илебеҙҙең һәр кешеһе өсөн күптән инде изге байрамға әйләнде. Еңеү көнөн лайыҡлы билдәләү барыбыҙҙың да мөҡәддәс бурысы, сөнки беҙҙә һуғыш еле ҡағылмаған бер ғаиләлә юҡ. Ул Бөйөк Ватан һуғышы ветерандары ғына түгел, уларҙың балалары һәм ейән-ейәнсәрҙәренең күңелдәренә лә тәрән инеп ултырған. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, йыл һайын ветерандар һаны һирәгәйгәндән-һирәгәйә генә бара. Ишимбай районында әлеге көндә 14 ветеран иҫән. Байрам алдынан беҙҙең ижади төркөм Ҡанаҡай ауылында булып ҡайтты. Теманы Хәнә Мәҡсүтова дауам итә. Ишимбай районының Ҡанаҡай ауылындағы бына был матур йорт һәр кемде үҙенә әйҙәп, әллә ҡайҙан балҡып тора. Сөнки бында Бөйөк Ватан һуғышы ветераны Миннығолов Әүхәҙи бабай йәшәй. Әүхәҙи Миннығолов Бөйөк Ватан һуғышы ветераны. Әле уға 97 йәш. Тотош быуат ваҡиғаларына шаһит булған ветерандың барлар хәтирәләре бик күп. Хеҙмәт юлы бик иртә башланған уның. Колхозда беҙ йәштән генә бесән дә саптыҡ, кәбәндәрен дә ҡойҙоҡ. Колхоз ниндәй эшкә ҡуша, шунда эшләнек. Анан элек бәләкәйерәк саҡта беҙ 17-10 йәшләрҙә утауҙа була торғайныҡ. Яланда ятып, малайлар ҡыуыш ясап, ҡайтмайынса ҡыҙыҡ итеп ҡунып, утау утай торғайныҡ. Ыспылафында ла булды, йәштән генә ебәрәләр. Шунан Әүжәндә Лиса Загатовкала Бүренағырға йөрөнөк. Өлкән йәштә булыуына ҡарамаҫтан, ветерандың хәтере яҡшы. Һуғышҡа алынған тәүге көндәренән алып, бейек еңеүгә илткән яу юлдарының һәр сәғәтенә тиклем хәтерләй. 1943 йылдың 5 июленән 2 августҡа тиклем дауам иткән Курск һуғышы Бөйөк Ватан һуғышындағы төп һәм иң ҡаты алыштарҙың береһе була. 18 йәшлә тулмаған Әүхәҙи Батыргәрәй улы ошо һуғышта ҡатнаша. Пулеметсы, снайпер була. Гитлерләрҙе һуғышҡа аларҙың һалдаты килгәндә беҙҙе уң яҡ флангҡа, Яһулыҡайға атакаға киләләр бит инде. Шунда пулемет белән останковый немецләрҙе ҡырҙыҡ ҡына инде. Аның иҫәбе лә юҡ ул.
станковый пулемет белән. Безнең бөтә техникалар шәп булды хуш вакытында. Азакы табан безнең көз ишу шәбәйдә самолетлар, яхшы самолетлар уйлап таптылар. Шулай итеп немецләрне 45 ел еңіп қойдылар біздің войска. Біз ранен болмағанда һаман жүрдім. Ранен болдым қаты. 1944 елда каты яраланган солдатты Гурьев қаласына госпитальгә отаталар. 9 ай буе дауаланган госпитальдән номерлы хәтерендә ветерандың 39-46. Аякка баскас сәл тамак кылаһына тиклеп отатып куялар уны. Туган авылына атка утырып кайта. 1945 елда күрше Сәлих авылының иң матур кызы Гөл Гәүһәргә өйләнеп, 6 бала тәрбияләп үстереп, үзләре халып ингән йортта 72 ел бергә бәхетле, бәрәкәтле тормышта яшәйдәр. Эшләгән кеше нык була, авырмай. Гомрем буе эшләнем, яяу йөренем. Озак яшәвемнең сәре лә шундалыр. Тип безне отатып калды Бөек Ватан сугышы ветераны Әүхәди Миңнеголов. Хәнә Максутова, Илназ Бекушин, Ишембай хәбәрләре. Изге Рамадан айында эшләгән гамәлдәреңнең баһаһы 1000 тапкырдар артып, савап булып үзеңә әйләнеп кайтыр дип өйрәтә Пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһи ва сәлам. Шуңа күрә был айда бәндәләр урада тоту менән генә сикләнмәй, ә бер-беренә яхшылыктар эшләргә лә ашыга. Рамадан айында Башкортстан мусулмандары диние назаратында ла зур гына ыңгай үзгәрешләр һизелә. Республикабызның район һәм калаларында урынлашкан һәм Башкортстан мусулмандары диние назаратына караган мәсетләрнең эшләрен көйгә һалу, идара итүдә еңеләйтү, финанс хуҗалык эшләрен яйлау максатында уларны ахунияттәргә берләштерү процессы башланды. Ошо уңайдан Рамадан айының бер кисендә Ишембай калаһы Ямих мәсетенә район авылдарынан имам-хатиптар йыелды. Тулырак киләһе сюжетта. Әйдә, һәр берене үзенең авылыннан башлар, үзенең якындарына. Хатта Коранда ла әйтелә бит. Угдур гашаратага вал акрабин. Үзеңнең гаиләңдә һәм якындарыңдан башлар кирәк. Бүтән дәгъвәттә һәм ислам эшләрен алып баруга. Изге Рамадан айында Ишембай калаһы Ямик мәсҗидендә көндә ифтар мәҗлесләре оештырылды. Аллаһ йортының имам мөхтәсибе Радик хәзрәттең әйтүенә караганда, бу көндәрдә мәскә халык айруса күп килә. Хатта кайһы бер ифтар мәҗлесенә килүчеләр ханы 120 кешегә барып җитә. Бындай мәҗлесләр Ямик мәсҗидендә генә түгел, район авылларындагы барлык иман йортларында ла үткәрелә. Мәсҗидкә ифтарга киләләр, ифтарга ла йыелалар. Намазда укыгыз, хәзер азак көннәрендә. Менә Ишембайның имамы яшь булган карамастан шундай эште һәр вакытта үз yerine иткереп эшләй. Мәсҗидләргә, авылларга ярдәм итә, мәсҗидләрдә бөтенләй дә өлгерергә тырыша. Бұл көндә үткәрелгән ифтар мәҗлесе икенче вакыйга менән дә мөһим ине. Чөнки бұл сарала Башкортстан мусулмандары диние назараты рәисе мөфти Айнур хәзрәт Биргалинда катнашты. Ифтар мәҗлесе авыл асудан башланды. Унан соң сарала катнашучылар күмәкләп намазга басып, үзләренең бурычларын үтәгәндән соң урындагы дини оешмаларның проблемалары буенча эшлекле һөйләшү булды. Безнең халыктагы бер бәла бар. Әгәр дә авыл тирәһендә без аны бигрәк тә еш күзәтәбез. Әгәр дә кешегә бернинди урын тәкъдим итәләр икән, эш урыны, берәй яуаплылык, берәй вазифа яки тәкъдим итәләр икән, берәй авыл хакимиятен җитәкләргә яки җитәкләргә тәкъдим итәләр икенче берәй зуррак вазифаны, безнең кешеләр нимә дип җавап кайтара? Дурактар гына ундый вазифалар артыннан югерә, акыллы кешеләр һәр вакыт бындай властьтан баш тартырга тиеш дип өйендә утырып калалар. Кемдер безнең халыкка буны ничектер башына алган был насар фикерде. Ир кеше, мусульман ир кеше, ул җаваплылыкты үстенә алырга тиеш. Урындагы дини оешмаларды ахунияттәргә берләштергән вакытта, ысынлап та уларның эшләрендә ярайһы гына ыңгай уңайлыктар туа. Икенчедән, бұл осракта финанс хуҗалык эшләрен көйләү яһәтеннән дә матди базаны ныгыту буенча ла файдалы буласак. Эшлекле һөйләшүдән соң ифтар мәҗлесендә катнашучыларны хатын-кызлар әзерләгән тәмле былау, бәлештәр, җимеш-еләк көтә иде. Шуныһы куанычлы, бындай табындарды оештыру башлыса мөэминәләрнең өлешенә төшһә лә, улар ризыктарды шатланып әзерләйдәр.
Я с радостью хожу на наши ифтары. Это тоже милость Аллаха. Альхамдулилля, это вот Аллаха шукр, что мы вот казалось бы, не очень-то и легкое время, да, вот сейчас, вот эти пандемии, а все-таки Аллах дал нам такую милость здесь собираться. Мы такие все радостные, это же надо ценить все-таки. Когда мы что-то теряем, только начинаем ценить. А вот пока есть, благодарить Аллаха, Аллаха шукр deyip, келерге, мәшитләргә килсеннәр, халык та килсен. Рамадан айы ахырына якынлашкан хайын, урада туткан мусулмандарыбыздың күзләрендә нурлар балкый башланы, йөзләре яктырып китте. Сөнки булай да кешеләр бер-беренә бары тик изгелектәр, яхшылыктар гына теләне. Ишембай мәсҗидендә урада айында кешеләрдән өдөлмәне. Ошо изгелек, яхшылык бөтен дөньябызга, тормышыбызга таралып, ел буе дәвам итһен ине. Сибагат Рахмангулов, Ишембай хәбәрләре. Яшьтәр безнең райондың киләсәге. Бит район тормышында кайнап яшәгән, укыуда, спортта, иҗатта, югары күрсәткечләргә өлгәшкән, эшкуарлыкта уңышлы шөгыльләнгән һәләтле яшьтәребез менән хаклы рәвештә горурланабыз. Бүген җәмгыятебезгә хәзерге заман яшьтәренә хас белдеклелек, мобильлек, эшлекле, стандарт булмаган карарлар кабул итә белүселәр бик кәрәк. Бында яшьтәрнең береһе Канакай авылында яшәй. Гөлмира Баймөхәммәтова Башкорт дәүләт университетының 2нче курсында институт хокугы факультетында укып йөри. Мәскәү каласында үткәрелгән урындагы унидараны үстерү башлангысы бәйгеһенең дистанцион этабында ингәс, бөтен Рәсәй конкурсына сакыру ала. Рәсәйнең 25 субъектыннан 1000дән ашу катнашкан бәйгечләр арасында беренче урын яулап кайта. Псков, Санкт-Петербург, Красноярск, Краснодар, Мәскәү кебек зур калалардан килгән студентлар арасында Башкортстан намысын яклай ул. Бөтә булган сыгымдарды Башкортстан хөкүмәте түләне. Шул яһәттән файдаланып, үземнең зур рәхмәтләремне Башкортстан етәкчесе Ради Фаритовичка һәм дә үзем укып йөргән Башкорт дәүләт университеты етәкчеләренә белдергем килә. Һәм дә ошо яһәттән файдаланып, зур рәхмәтләремне атай-әсәемә белдергем килә. Улар мине дәртләндереп, һәм дә максаттарымды тормышка ашырырга ярдәм итә. Һәр ата-әсәй балаһының уңыштарына һөенә. Уның тулы бәхеткә өлгәшеп, киләсәктә терәк һәм таяныс буласагына ышана. Гаян һәм Гөләмзә Баймөхәммәтовтар да кызларының үзе хайлап алган һөнәр буенча укып сыгып, матур итеп эшләп йөрүен теләйдер. Гөлмираның кайтканын түземһезлек белән көтеп алалар. Кызыбыз бик бәләкәйдән тарыш булды инде. Постоянно бәләкәйдән раскраскалар алып буяп, нитеп, шунан апаһа укырга барганда, аңа 5 яшь ине. 5 яшьтән апаһа белән бергә мәктәпкә барам дип елай бит инде. Шунан 5 яшьтән алманлар, 6 яшь тулгас тагы барам дип нитә, 6 яшьтән бирдек инде. Укый алмас дигәнек, бик көчле укыны. Классларында алдыңгы булды, матур укыны. Төрле ярыштарда нитә торган, катнаша торган бәләкәйдән. Концертларда, клубта постоянно уны йөрттеләр инде без зурларын гайна төрле авылларга, ул йөрүне бейеп, йырлап, матур укыны. Ата-әсәһенең, тугандарының, якындарының ярдәмен тоеп, уларның иренә кызыллык килтермәй, тормыш куйган авырлыктарга баш эймәй, Гөлмира Баймөхәммәтова белем тауына үрләй. Яраткан һөнәре буенча кәрәкле белгес булырга хыяллана. Тагыла яшь кыз, тормышты, кешеләрде ярата. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, һаулыкта, үткән гомер елларыгыз сагалыкта, байлыкта. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, һаулыкта, үткән гомер елларыгыз сагалыкта, байлыкта. Хәнә Максутова, Илназ Беккужин, Ишембай хәбәрләре. Ошының менән яңылыктар сыгарылышы тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашкандарга тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.